Әнкарада 13 сәгать исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар. Бүген 2025 елның 19 июнь пәнҗешәмбе көне. Сез турыдан-туры эфирда Төркия Аваз радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 16 метрлык кыска дулкынның 17615 кГц яшьлегеннән 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А иярченнәре белән 3 тапкыр w.trtdinle.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT Dinle тыңла кушымтасыннан Вот Is радио каналыннан тапшырыла. Тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышында соңгы хәбәрләрдән соң Төркиянең тышкы сәясәте программасын һәм татарларның Төркиягә мөхаҗирлеге язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр белән башлыйбыз. Тель-Авив белән Тәһран арасында ракета һөҗүмнәре 7нче көн дәвам итә. Шул ук вакытта Израиль АКШ илбашы Дональд Трампка берлештә катнашу өчен басымны арттыра. Трампның хәрби планнарны раслауы белдерелә, ләкин Иранга карата һөҗүмгә рөхсәт биреп бирмәячәге әлегә билгеле түгел. Бу арада Ак йорт каршында җыелган дистәләгән протестчы АКШның якын көнчыгышта яңа хәрби катышуына ризасызлык белдерде. YouGov тарафыннан үткәрелгән сораштыруга караганда, америкалыларның бары тик 16% гына АКШның Израиль белән Иран арасындагы берлешендә катнашуын яклый. Израиль җомга көнне Ирандагы хәрби базаларга һәм атом төш корылмаларына һөҗүм оештырды. Бу һөҗүмнәр нәтиҗәсендә югары дәрәҗәдәге рәсми затлар, галимнәр һәм тыныч халыктан йөзләгән кеше һәлак булды. Иран исә Израильнең мөһим пунктларына ракета һөҗүмнәре белән җавап бирде. Русия дәүләт башлыгы Владимир Путин Иран халкының үз хакимияте тирәсендә туплануын белдерде һәм Израильнең моңарчы күрелмәгән һөҗүмнәренә карамастан Иранның җир астындагы уран байыту корылмаларының зыян күрмәвен ассызыклады. Путин АКШ Израильнең Иранның атом төш ракета корылмаларына каршы һөҗүмнәрендә катнашамы юкмы дигән мәсьәлә кискен рәвештә бәхәсләшелгән вакытта чәршәмбе көнне белдерү ясады. Путин барлык якларда Иранның тыныч максатлы атом төш энергиясын куллану хокукын һәм Израильнең шартсыз иминлек хокукын тәэмин итә торган рәвештә каршылыкларны туктату юллары эзләргә тиешлеген белдерде. Израиль премьер-министры Беньямин Нетаньяхуның Израиль хәрби һөҗүмнәре нәтиҗәсендә Иранда хөкүмәт бәреп төшерелергә мөмкин дигән сүзләре һәм АКШ илбашы Дональд Трампның Иранның шартсыз бирелүен таләп итүе турындагы сорауга Путин булай диде. Нәрсәгә дә булса тотыныр алдыннан аны чыннан да тормышка ашыруның мөмкин булып булмавын бәяләү зарур. Путин Санкт-Петербургта югары дәрәҗәдәге хәбәр агентлыклары баш мөхәррирләренә биргән интервьюсында булай дип әйтте. Бүгенге көндә Иран эчендә барган катлаулы сәяси процессларга карамастан без халыкның сәяси җитәкчелек тирәсендә берләшүен күрәбез. Путин Трамп һәм Нетаньяху белән турыдан-туры элемтәдә торуын һәм Мәскәүнең каршылыкны шишу юнәлешендәге фикерләрен җиткерүен әйтте. Русия лидеры Иранның җир астындагы уран корылмаларының зарар күрмәвен ассызыклады. Иранның җир астында урнашкан заводлары бар, аларга бер нәрсә дә булмады диде ул. Ул барлык якларның да Иран һәм Израиль мәнфәгатьләрен гарантия астына алырлык шешелеш эзләргә тиешлеген искәртте. Путин булай дип өстәде. Минемчә, барлык якларның да берлешләрне туктату юлларын эзләве, каршылыкта катнашкан төрле якларның да үзара килешүгә ирешү мөмкинлеген эзләве дөрес булыр иде. Минемчә, гомуми шешелеш табарга була. Путин шулай ук Иранның Мәскәүдән бернинди хәрби ярдәм сорамавын белдерде. Элегрәк без аларга һава саклану системаларын берлектә эшләп чыгарырга тәкъдим иткән идек, әмма Иран бу тәкъдимгә зур кызыксыну күрсәтмәде дип өстәде ул. Владимир Путин Иранның мәнфәгатьләрен гарантия астына алырлык һәм Израиль ягындагы борчылуларны җиңеләйтә алырлык юллар барлыгын әйтте һәм бу вариантларны партнерларга тәкъдим ителүен белдерде. Русия һәм Иран арасында бу шәһәр атом төш станциясендә 2 яңа атом блогы төзү өчен килешү имзалануын әйтте. Эшләр дәвам итә, 200дән артык белгечебез урында эшли. Без Израиль җитәкчелеге белән аларның иминлеген тәэмин итү мәсьәләсендә килештек дип белдерде Русия илбашы Владимир Путин. Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз.
АКШ елбашы Дональд Трамп атом төш коралларына ия Һиндстан белән мөмкин булган сугышка киртә куюда мөһим роль уйнау өчен Пакистан гомум штаб башлыгы маршал Асим Мунирны мактады. Вашингтонда узган махсус очрашуда алар Иранны да үз эченә алган региональ каршылыклар һәм потенциаль сәүдә килешүләре турында фикер алышты. Трамп соңгы вакыттагы киеренкелекләрнең артуына киртә кую юнәлешендәге тырышлыклары өчен Мунирны да Һиндстан премьер-министры Нарендра Модины да мактап, бу тырышлыкларны бик нәтиҗәле дип бәяләде. Әлеге очрашу Көньяк Азия һәм Якын Көнчыгышта каршылыклар арткан вакытта АКШ белән Пакистан арасында яңгырган мөнәсәбәтләрнең чагылышы булды. Нигерияның урта өлешендәге Нигер штатында булган көчле су басудан 3 атна үткәннән соң рәсми затлар 700-дән артык кешенең һаман да югалуын белдерде. Ким дигәндә 207 мәйет табылган, 400 йорт җимерелгән, 3000-дән артык кеше яшәү урынын ташлап киткән. Югалганнар санының арта баруы турында борчулы хәбәрләр килә. Эзләү-коткару төркемнәре үз эшен дәвам итә. Климат үзгәрешләре һәм аскырма җитешсезлеге аркасында тагын да авыр хәлдә булган Нигерияга яңгыр сезонының ил күләмендә миллионнарча кешегә янәүче яңа су басуларга китерүе көтелә. Гуманитар кризис тирәнәя бара. АКШ Үзәк банкы FED 2 көнлек җыелыштан соң процент ставкаларын 4,25, 4,50 дәрәҗәсендә үзгәртмичә калдырды һәм бу ел эчендә 2 тапкыр процент киметүгә ишарат итте. Сакчыл позициясенә карамастан, илбашы Трамп Үзәк банк башлыгы Джером Паулны процент ставкаларын тизрәк киметмәү өчен ахмак дип атады. FED 2025 елга үсеш фаразын 1,4%ка төшерде, инфляция һәм эшсезлек күрсәткечләрен күтәрде. Бу тарифлар дәвам иткән мөхиттә икътисади билгесезлекләрнең саклануын күрсәтә. Рәсми затлар үзгәрүчән шартларда куркынычларны игътибар белән күзәтүне дәвам итә. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр белән таныштыгыз. Эфирдә Төркия авазы. Төркиянең тышкы сәясәте. Төркиянең тышкы сәясәте тапшыру тизмәбезнең бу бүлемендә Ауропа кеше хукуклары мәхкәмәсенең Кипрдагы грек ширкәте белән Төркия арасында еллар буе дәвам иткән дәгъва нисбәтеннән чыгарган карары турында сүз барачак. Язманы халыкара мөнәсәбәтләр белгече Җәмил Дугач Ипәк әзерләде. Ауропа кеше хукуклары мәхкәмәсе Кипрдагы бер грек ширкәтенең Төньяк Кипр Төрек Җумһурияттәге мөлкәте белән бәйле дистәләрчә ел дәвам иткән дәгъвада әһәмиятле карар чыгарды. Мәхкәмә компенсацияның чиктән тыш соңга калу сәбәпле Төркиянең милли хукукларын бозуын ачыклады. Шул ук вакытта Төньяк Кипр Төрек Җумһуриятенең мондый төрдәге бәхәсләр өчен билгеләнгән хукук механизмының дөрестлеген раслады. Бу кызыклы нәтиҗә бер яктан халыкара хукукның Кипрдагы бәхәсле суверенлык проблемаларына кагылышлы яңа тенденцияләрен күрсәтә, икенче яктан ул Кипрдагы төрек җәмгыятенең статусы һәм Төркия белән Төньяк Кипр Төрек Җумһуриятенең суверенлык мәнфәгатьләренә зыян китермичә шәхси хакларның яклана алуы турындагы карашны ныгыта. Аңлашылмаучанлык Никосияның хәзерге вакытта ябык районы Мараштагы Кипрлы грек ширкәтенә караучы һәм утрауда 1974 елда булган конфликт вакытында ташлап калдырылган туристик күчемсез милеккә кагылышлы. 2010 елда компания Төньяк Кипрдагы күчемсез милек комиссиясеннән компенсация һәм мөлкәтне кайтаруны таләп итә. Кипрдагы грекларның проблемаларын урынында шишу максатыннан корылган комиссия бу дәгъвада узун хукукый процесс
процесс белән очраша. Şirket нәтиҗәле шишелеш табылмавын һәм моңа Төркия җаваплы булуын әйтеп, Авропа кеше хокуклары мәхкәмәсенә мөрәҗәгать итә. 2025 елның июнендә мәхкәмә Төркиянең вакытында компенсация түләмичә şirketкә югалтулар китерүе турында хөкем карары чыгарды һәм 18 мең евро түләү билгеләде. Хөкем органы күчемсез милек комиссиясенең никадәр канунлы булуын шик астына куймады, киресенчә, аның гомуми тырышлыкларын мактады. Мәхкәмә гаделлекнең кичектерелүенең гаделлекне кире кагуга тиң булуына сызыклады һәм Төркиягә Төньяк Кипрдагы шишелешнең тагын да тизрәк гамәлгә ашырылуы кирәклеген ачык рәвештә белдерде. Türkiye, Tünyak Kipr Türk Cumhuriyet'in bir üzü tanıy. Dünyanın kalgan өлеше Grek hökumetin utrauның birden-bir kanunlu hakimiyeti bulara göre. Mahkeme hazırgi vaqtda dilemma bilen uçraşa. Türkiye'nin Tünyak Kipr'dagi hukuklarını yaklauda javaplı etip sanı, şul vaqtda Tünyak Kipr Türk Cumhuriyeti'nin faktik institutlarını tanıy. Aytik 2010 yılda Avrupa Kişi Hukukları Mahkemesi Kiprlı Grek şirketine Strasburg'a müracaat etkençe başta күчемсез millik комиссиясына гариза язарга куша. Моның белән ул Төньяк Кипрдагы хукук юлын турдан-туры булмаса да таный. Авропа кеше хукуклары мәхкәмәсе чыгарган нәтиҗәләр Төркиянең Кипр сәясәте белән туры килә. Әнкара озак вакыттан бирле Кипр төрекләренең хукуклары һәм оешмаларының легитимлыгының теләсә нинди шишелештә хөрмәт ителүе кирәклеген яклый. Төркия күчемсез милек комиссиясын хуплап, милек проблемаларын тышкы тыкшырну урынына Төньяк Кипр Türk Cumhuriyeti кысалары эчендә шишүне максат итеп куя. Яңа карар әлеге стратегияны хуплый. Күчемсез милек комиссиясының барлыгы шик астына куелмый, бары тагын да нәтиҗәле эшләү сорала. Төрек вәкаләтлеләр карарны уңай дип бәяләде. Моннан тыш, карарны Кипр грек ягының Төньякта күчемсез милек белән бәйле эшчәнлекләре өчен шәхси затларны кулга алу шикелле гамәлләренә җавап буларак күрделәр. Бу дәгъва Төркиянең Авропа Берлеге белән мөнәсәбәтләре нисбәтеннән әһәмиятле. Шишелмәгән Кипр мәсьәләсе Төркиянең берлеккә керү өметләре каршысындагы иң зур киртә булып тора. Авропалы күзәтүчеләр Әнкараның мәхкәмә карарын үтәү процессын күз уңыннан ычкындырмый. Аның тиз арада башкарылуы Төркиянең милли мәнфәгатьләрен яклаганда Авропа хукук нормаларына да тугры калуын күрсәтәчәк. Моның белән ил халыкара хукукны хөрмәт итү белән үз халкыңны яклау арасында bir nindi каршылык булмауын исбатлый. Авропа кеше хукуклары мәхкәмәсенең бу күчемсез милек дәгъвасындагы карары җаваплылык мәсьәләсендәге баланслаучы чакыру. Ул тагын да тиз гаделлек урнаштыруны сорап, проблеманың шишелешендә Төньяк Кипрдагы комиссиянең үзәк ролен яклый һәм Төркиянең урында хәл итүгә әһәмият бирүен дөрес дип бәяли. Әнкара карашынча, бу нәтиҗә хусусый хукукларның саклануы белән милли суверенлыкка тугрылыкның бер-берсе белән туры килә алуын күрсәтә. Мөхтәрәм тыңлаучылар, игътибарыгызга халыкара мөнәсәбәтләр белгече Җәмил Дагашипәкнең Кипрдагы грек ширкәте белән Төркия арасында еллар буе дәвам иткән мәхкәмә эшенең нәтиҗәсе һәм әһәмияте турындагы язмасын тәкъдим иттек. Төркиянең тышкы сәясәте. Bir telli dünya haberleri trtworld.com adresinde. Tatarlarning Türkiye'ye muhacirligi. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркиягә татар хиҗрәтенә багышланган тапшыру тезмәбезнең бүгенге 25-нче бүлегендә Габделбари Баттал Таймас турында сүз алып барабыз.
Габделбари яки Төркиядәге исеме Габдулла улы Сәйид Баттал күренекле татар язучысы, тарихчы, җәмәгать эшлеклесе, җәдитчелек хәрәкәте әгъзасы, татар иммиграциясының күренекле вәкиле, türkolog. Габделбар Габдулла улы 1882 елда Самар губернасы Бозаулык язе Яңа Алтан авылында таза хәлле зыялы бер гаиләдә 4нче бала булып якты дөньяга килә. Әнисе Мәсрүрә исемле була. Бәләкәй Габделбари башлангыч белемне туган авылында ала. Аннан соң Оренбургтагы Кәрвансарай мәдрәсәсенә, анда хәлфә булып торучы абыйсы Гарифулла янына китә. Анда берничә ел белем алгач, остазы Хәсән хәзрәт Каргалы мәдрәсәсенә җибәрелгәч, ул үзе белән берничә яхшы укучы шәкертен дә алып китә. Алар арасында Габделбар да була. Ул чорда Каргалы мәдрәсәсе татар дөньясында танылган мәдрәсәләрнең берсе була. Каргалыда гыйлем истәгәч Габделбари данлыклы булуы ишетеп Троицкадагы Рәсүлия мәдрәсәсендә белем алырга ниятли, ләкин акчасы булмау сәбәпле башта казаклар арасында балалар укытырга була. 19 гасыр ахыры 20 гасыр башында татар мәдрәсәләрендә белем алучы шәкертләр күчмә тормыш белән яшәүче казаклар арасына барып, бай казакларның балаларына җәй айларында белем биреп, үзләренә кыш чыгарга акча туплау гадәти хәл була. Габделбари мәдрәсәдә яшәрлек акча туплагач кына Рәсүлия мәдрәсәсенә укырга керә. Биредә ул Габделбар исемен Габделбарига алыштыра. Троицки мәдрәсәсендә Габделбари гарәп телен һәм әдәбиятын, хәдис, тәфсир белемнәрен тирән өйрәнә. Дини белемнәр белән бергә ул яңа гына мәйданга чыга башлаган татар әдәбиятының классикасын тәшкил итәчәк Галиәскәр Камал, Гаяз Исхакый кебек язучыларның әсәрләрен дә укып бара. Ул үзенең беренче әсәре булган Акмулла китабын да Троицкида укыган вакытта 1903 елда каләмгә ала. Мәдрәсәне уңышлы гына тәмамлаган Баттал хәлфә булырга иҗазәтнамә, ягъни диплом ала. 1904 елның февраль айында Рус-Япон сугышы башлангач Габделбарига армияга чакыру килә, ләкин ул сугышка китмәскә, белем алуын дәвам иттерү нияте белән Мисырга китәргә була. Аның белем алу өчен Мисырны сайлавында Лотфулла Исхакыйның тәэсире була. Шулай ук ул остазы мәшһүр ишан Зәйнулла Рәсүлидән дә фатиха ала. Документ ясатып Мисырга дип юлга чыга. Фақат Кырымда бу документны паспортка алыштыра алмый һәм төрек паспортын ясатып Истанбулга китә. Төрек тарихчысы Али Беренҗинең язуына караганда, ул эшләтеп алган документлар ялган була. Шуңа күрә ул Истанбулда кулга алынып төрмәгә ябыла. Берничә көн зинданда ятканнан соң ул Иске шәһәргә җибәрелә. Аннан ул 1904-1905 елның кышын Анадолу юлларында уздыра. Карахисар шәһәрендәге чиновник аның документына Изге шәһәр Мәдинәгә китүче шәкерт дип яза. Шуннан соң ул бу документ белән сәяхәткә чыга. Александрия шәһәренә кадәр бара, аннан исә Мисырга юнәлә. Мисырга баргач, классик гарәп телен ярыйсы белгән Габделбари көндәлек заманча гарәп телен өйрәнергә керешә. Заманча гарәп телен өйрәнүгә Мисырда тормыш алып барырга да ярдәм итә. Ул Әл-Җәридә газетында эшли. Гарәп дөньясына Рәсәй төркиләрен, аларның барлыгын, тарихын һәм мәдәниятын танытырга, өйрәтергә тырыша. Шул вакытта ул гарәп газетларында яза башлый. Аның Әл-Мият, Әл-Минар, Әл-Мөкатtam газетларында мәкаләләре басыла. Газетларда язу белән бергә ул гарәп чыганакларына нигезләнеп, Рәсәй төркиләренең җәдитчеләренә тәэсире көчле булган Җамалетдин Әфгани һәм Мөхәммәд Габду хакында ислам философлары дигән бер әсәр әзерли. Аның бу хезмәте Казанда Харитонов матбагасында басылып чыга. Шуны да әйтеп китү кирәк, Габделбари бу әсәрен Муса Габдуллах псевдонимы белән бастыра. 1908 елда Каһирә шәһәренә Исмәгыйль Гаспралы килә. Ул гарәп дөньясын Рәсәй мөселманнары белән таныту өчен, үзенең мәкаләләрен тәрҗемә иттерер өчен бер теләктәш эзли. Аның мәкаләләрен тәрҗемә итәр өчен Габделбари бу эшкә алына. Шулай итеп, Мисыр башкаласы Каһирәдә Рәсәй төркиләренең, җәдитчеләренең фикерләрен танытучы Ән-Нәһдә газеты басыла башлый. Ләкин ул гарәп дөньясында әллә ни таба алмый һәм 16 сан басылганнан соң ябылырга мәҗбүр була. Шул ук елларда ул Каһирәгә килгән милләттәше Йосыф Акшура белән дә таныша. 1908 елның җәендә Габделбари Муса Габдулла исеменә документлар ясатуга ирешә һәм шул документ белән Рәсәйгә кайтып китә. Аның Рәсәйдәге эшчәнлеге хакында киләсе язмада аңлатырбыз. Мөхтәрәм тыңлаучылар, фәннәр докторы Ильяс Мифтахов әзерләгән тапшыру тизмәбезнең киләсе чыгарылышында очрашу өмете белән исән, имин булыгыз.
Татарлардың Төркиягә мөхаҗирлеге. Мактарам тыңлаучылар, Төркия авазы радиосыдагы татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Безнең программа һәр көн Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 1дә 16 метрлы кыска тулкынның 17615 кГс эшлегеннән Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышны белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT Dinna тыңла кушымтасыннан Voice of Turkey Вот East радио каналыннан тапшыла. Ярты сәгатьлек тапшырыбызның кабатлавын Төркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8нче артыда 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышлары белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет сәхифәсе аша Вот Вес радио каналыннан тыңлый аласыз. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз, эфирдә киләсе очрашуга кадәр.